Бүгінгі тотар жыр сәнғатын нишек бәялейсіз? Хәзерге вакытта минемчә бик әйбәт динамика бара. Безнең җыр проекты тагында булсын инде. Чөнки безнең бик күп талантлы кешеләр. Илһам ага Шакировтан чын җырчы нинди булырга тиеш дип сорагач, ул булай дип җавап биргән. Җырчы беренче чиратта үзенә нәрсә кирәклеген белергә тиеш. Ул инде илче дә, дипломат та, шәхес тә, шул ук вакытта галим дә булырга тиеш. Минемчә иң мөһим әйбер иҗатның ул тәрбия. Без бер-беребезне тәрбиялибез. Юлыгызда иң төп вакыйга дип нәрсәне атар идегез? Беренчедән 25 гыйнвар көндә мин тудым. Ниятиме? Бик зур рәхмәт. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турдан-тур эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Көннәрегез матур үтсен дигән теләктә сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Тапшыруыбызның бүгенге темасын затлы җырларда мәдәниятебезнең киләчәге дип атарга булдык. Чыннан да, зәвыклы, сыйфатлы җырлар тыңлап тәрбияләнгән халыкның киләчәге өметле, матур булыр. Тапшыруыбызның кунагы Татарстанның ат казанган артисты, халкыбызның асыл кызы һәм искиткеч шибәр кыз Эльмира Кәлимуллина. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Сезне күрүебезгә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт чакырган өчен. Әлбәттә, инде беренче чиратта сезне үткән туган көнегез белән котлап үтәсебез килә. Рәхмәт. Тормышыгыз бары тик матур һәм якты мизгелләрдән генә торсын. Сезгә иң матур һәм иң якты теләкләребезне юллыйбыз. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт. Амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8-800-532-55. Әңгәмәбезне башлар алдыннан сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Ул инде әлбәттә сезнең хакта һәм иҗат юлыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Татарстанның атказанган артисты, җырчы Эльмира Кәлимуллина Татарстанның Түбән Кама шәһәрендә, төзүчеләр гаиләсендә туып үсә. Кечкенәдән җырга, моңга, иҗатка гашык кызчык беренче музыка дәресләрен апасыннан ала. Аннары белем алуын музыка мәктәбендә фортепиано сыйныфында дәвам итә. Эльмира сәхнәгә беренче тапкыр аяк басканда аңа нибары 6 яшь була. Кызның таланты ярылып ята. Шуңа аның бихисап җыр бәйгеләрендә җиңү яулавы гаҗәеп түгел. Эльмира катнашып җиңү яулаган республика күләм бөтен Рәсәй бәйгеләрен санап бетерлек түгел. Мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан консерваториясенә укырга керә, биредә белем ала, тавышы өстендә ныклап эшли. Әлбәттә, Эльмира Кәлимуллина турында сөйләгәндә голос бәйге тапшыру турында әйтми калып булмый. Чөнки гүзәл татар кызлары өчен бар Татарстан җанатты. Уңышларын күреп сөенде, тавыш бирде. Чыннан да, әлеге бәйгене Эльмираның иҗатында үзенә күрә бер трамплин дисәк тә ялгышмабыз. Бүген дә моңлы сандугачыбыз яңадан яңа җырлар өстендә эшли, төрле проектларда катнаша, ахаңы, гүзәллеге белән тамашачысын сөендерә. Аның уңышларына без дә сокланабыз. Халкыбызга матур, зәвыклы сәнгать бүләк итүдә сез чыннан да үзегездән зур өлеш кертәсез. Һәм тагын шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, соңгы елларда халыкта инде чын мәгънәсендә матур сәнгатькә карата игътибар артты кебек. Төрледән-төрле фестивальләр, бәйгеләрдә барлыкка килә бит инде. Бүгенге татар җыр сәнгатен ничек бәялисез? Аның нинди уңай һәм нинди җитешсез яклары бар? Сез бик дөрес әйттегез. Хәзер безнең сәнгатебез үсә, ниндидер яңа ачышлар, яңа исемнәр. Бүгенге көндә мин бу нәтиҗәне беләсез ничек карыйм. Бөтен нәрсәгә вакыт кирәк. Менә хәзерге вакытта минемчә бик әйбәт динамика бара. Безнең яңа исемнәр, яңа композиторлар, яшь шагыйрьләр, яңа проектлар, бәйгеләр, ул барысы да безгә бик кирәк. Чөнки артистка ул яңа ниндидер юнәлеш, дәрәҗә, ниндидер яңа тәҗрибә,
Үз-үзеңне ачу. Әлбәттә, без аралашырга тиешбез. Бу бәйгеләрдә, фестивальләрдә без бер-беребезне беләбез. Яңа иҗади проектлар туа. Һәм минемчә, бүгенге көндә безнең сәнгатебез бик матур юлдан бара. Менә проектлар турында дип әйтеп киттек. Шуннан да минем мәсәлән аерып үзгәреш җиле фестивале турында шул вакытта безнең җыр проекты турында сөйләшеп бетәсем килә. Ничек уйлыйсыз? Әлеге чараларның тамашачының зәвыгын үстерүгә йогынтысы булдымы? Нәтиҗәләре белән канәгатьмесез? Мин канәгать, чөнки безнең беләсең, теге 90-нчы елдан башлап бик зур ниндидер, теге русча әйткәндә, ниндидер провал булган иде. Хәзерге вакытта без инде аякка бастык. Һәм менә бу бәйгеләр һәм фестивальләр, мәсәлән, безнең җыр фестивале. Ул бит искиткеч фестиваль. Ул фестивальдә түгел, проект. Ул әлбәттә проект. Калиб лабораториясыннан килеп чыкты ул. Яшь композиторларны, шагыйрьләрне, җырчыларны бергә алып, командаларга бүлеп, яңа җырларны тудыру, ул бит искиткеч әйбер. Һәм без аларны яздырдык. Инде кемдер яздырды, кемгәдер әле вакыт җитмәде. Әмма дә ләкин без менә элемтәдә, тыгыз элемтәдә һәм мәсәлән минем җырым Миләүшә Хәйруллина, композитор һәм Рафис Салах сүзләренә яздырылган җыр Ак фәрештә күпме генә премиялар алмады. Мин аны үземнең концертларымда да хәзер җырлыйм. Бәләкәй балалар да хәзер бәйгеләрдә аны җырлыйлар. Ул бит искиткеч хәл, ул бик әйбәт. Татар халыклы җырларын әлбәттә җырларга кирәк. Әмма дә ләкин артистны үз җыры ачыш итә тамашачыга. Һәм миңа калса, менә безнең җыр проекты тагында булсын инде. Чөнки безнең бик күп талантлы кешеләр. Һәм бу проектның киләчәге бөтен җырлар яздырып, бәлки аларга ниндидер клиплар төшереп, менә тамашачыга тәкъдим итү, менә ул бик зур эш. Менә бу эшкә безнең артистларның гына хәле җитми. Димәк, нәтиҗәсе бар, шулай бит? Нәтиҗәсе бар, әлбәттә, бар. Үзгәреш җиленә карасаң, әлбәттә, ул икенче төрле проект. Ул инде заманча, күп төрле фикерләр бар, әмма дә ләкин миңа калса, проект бик кызыклы һәм мин менә мәсәлән үземә искиткеч җырчыны ачтым, Илнар Мирановны. Менә бу проект аркасында бит инде. Күп генә матур тарихлы җырларны эзләп таптылар. Аларга ниндидер яңа сулыш биргәннәр. Һәм мин әлбәттә бик рәхмәтлемен бу проектта үз җырларымны җырларга миңа рөхсәт иттеләр. Без тыгыз элемтәдә булдык һәм менә тамашачыга икенче төрле стильдә дип инде җырларымны күрсәттек. Мин сине Худайдан сорадымны да. Белүемчә, сез анда беренче генә тапкыр катнашкансыз, шулай бит? Беренче тапкыр катнаштым. 2020 елда Алтын Казан мюзиклында катнашып, инде минем белән тыгыз элемтәгә чыктылар һәм мин ризалык бирдем. Бик канәгать, менә көтәбез концертның эфирын. Но мин бик канәгать идем. Оннан соң Илдар Юзиевның бер кызыклыгына фикере бар, бәлки ишеткәнегез дә бардыр. Сәнгать кешесе халыкка хезмәт итә. Әгәр дә без Габдулла Тукай, шулай ук Салих Сәйдәшевләрнең иҗатларын карасак, аларны без халык артыннан гына ияреп барган дип уйласак, бу вакытта инде әлбәттә безнең шигъриятебез, шул ук вакытта музыка сәнгатебез мондый югарылыкта булмас иде. Аның әйтәсе киләдер миңа калса, сәнгать халык алдыннан барырга тиеш дип. Сез әлеге фикергә ничек карыйсыз? Бик кызыклы сорау. Аны философик яктан да карарга кирәк, теге материаль яктан да карарга кирәк. Минемчә, иң мөһим әйбер иҗатның ул тәрбия. Без бер-беребезне тәрбиялибез. Әлбәттә, җырчы, композитор, шагыйрьләр
дөньяның дөньяда нәрсә булганлыгын, нинди хәлләр, нинди фикерләр халыкта, аны бөтенесен җыеп, үз фикерен җыр ашамы, шигырь ашамы Тәкъдим итәргә тәкъдим итәләр. Әйе. Һәм инде әлбәттә бездә бик зур ответственность дип җаваплылык, әйе. Чөнки җырчы ул бит илче. Менә шундый фикердә мин. Сезнең узган ел ахырында Казаныбызны шаулатып бик матур концертыгыз булып үтте. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, менә сәхнәнең кайсы гына пишмазлыгына карасак та, инде үз эшенең остасы иде. Менә шушындый югары дәрәҗәдәге концертлар бирү өчен әлбәттә инде зур тырышлык һәм чыгымнар да бик күп киткәндер. Әлбәттә, концерт ул бит гел матур гына костюмнарда чыгып, җырларны җырлап кына булмый. Әлбәттә, бик күп материал яктан да әйберләр булды. Чөнки мин үз-үземә һәр концерт саен яңа ниндидер басым алам. Һәм менә бу концертта ниндидер минимализм да булды. Әмма дә ниндидер спецэффектлар да булды. Ут белән. Менә нинди безнең профессионал кешеләр бар, аларның да сәләте бит ул. Искиткеч сәләте ут белән бөтен музыканы, бөтен паузаларны, тамашачы белән ул бит ут белән дә аралаша. Шуңа күрә миңа бик күп кеше әйтте, искиткеч ут булды дип. Музыкантлар турында инде мин әйтмим дә. Валерий Коротков һәм аның Джайв дигән ансамбле, Мәскәүдән килгән балет. Без бик күп репетициялар үткәрдек. Звукорежиссерлар белән дә. Ут куючы Илья Губанов дигән бик талантлы егет бөтен җырларымны минем тыңлады. Бөтен динамика буенча ничек концерт барырга тиеш, менә шул динамика буенча ул утны куйды. Филармония залы ул бит зур да түгел, кечкенә дә түгел. Әмма менә карасаң аңа, мин хәзер менә карыйм, ниндидер объем булган иде, ниндидер икенче төрле масштаб. Шул ук вакытта ниндидер бик җылы атмосфера булды. Мин бик канәгать. Менә хәзер Алла берсә, 2 һәм 3 апрель көннәрендә Чаллыда һәм Әлмәттә без концертны куябыз, Алла берсә. Менә бит без үз чиратыбызда уңышлар телибез. Рәхмәт, бик зур. Илһам ага Шакировтан чын җырчы нинди булырга тиеш дип сорагач, ул булай дип җавап биргән. Җырчы беренче чиратта үзенә нәрсә кирәклеген белергә тиеш. Ул инде илче дә, дипломат та, шәхес дә, шул ук вакытта галим дә булырга тиеш. Һәм әлбәттә инде ул халыкның уй хис кичерешләрен, шул ук вакытта хыялларын да белергә тиеш. Әгәр дә инде юк икән, димәк ул чын җырчы түгел дигән сүз. Менә бу фикергә карашыгыз нинди? Илһам абый искиткеч әйтте. Мин бу сүзләрне әлбәттә бик беләм. Алар белән 100%-ка килешәм. Чөнки без инде әйткәнчә, артист, һәрбер кеше үз урында җаваплылыкны сизергә тиеш. Мин менә мәсәлән хәзер укытучы да. Балалар белән һәм балалар белән генә түгел инде, вокал белән шөгыльләнәм. Һәм нинди җырларны без сайлыйбыз. Бу җырларның мәгънәсен, инглиз телендәме, француз телендәме, татар телендәме, һәрбер җырның мәгънәсен белеп, үз фикереңне, үз тәҗрибәңне тамашачыга син белгертергә тиеш. Менә шул вакытта син үз-үзеңне дә икенче төрле хис итәсең. Чөнки ыңкы-мыңкы гына җырлап, андый җырлар да кирәк. Төрле вакытлар була. Мин дә шундый җырларны тыңлыйм. Биргә дип, әмма дә ләкин качество булырга тиеш бит. Менә без үз-үзебезне тәрбиялибез. Әйе, әлбәттә без дөньяның илчеләре,
Без бит икенче төрле сизәбез дөньяны, кешендә икенче төрле сизәбез. Хисләребездә икенче төрле, ниндидер бик эмоциональ яктанмы карарсаң. Шуңа күрә Илһам абый искиткеч әйтте инде. Димәк, килешәсез. Килешәм, 1,000,000% килешәм. Менә иҗат юлыгызга борылып карасак, юлыгызда иң төп вакыйга дип нәрсәне атар идегез? Беренчедән 25 гыйнвар көндә мин тудым. Ниятиме? Бик зур рәхмәт. Инде беренче көн фортепиано белән танышу. Минемчә, ул бик мөһим вакыйга. Минем бит төзүчеләр гаиләсе булса да, музыкага бик зур мәхәббәт иде. Дәвәнием дә бийде, җырлады. Дәвәтием искиткеч бийде. Җырга, моңга шундый гашык иде. Менә инде апам минем, әнинең сеңлесе, музыка мәктәбендә укытучы булды. Һәм беренче тапкыр мин сәхнәгә 6 яшьтә чыктым. Инде сезнең сюжетыгыз буенча да үдептирез. Һәм мин халык җырын җырладым. Менә шул вакытта мин ойладым, миңа шундый монда ошый, бәлки каламдыр. Миңа бик рәхәт иде. Аннары инде гел сәхнәгә чыккач дулкынлану булды. Менә беренче тапкыр сәхнәгә чыккач мин ниндидер икенче рәхәт дөньяда идем. Аннары, әлбәттә, музыка колледжына мине алмадылар. Ул да бик мөһим әйбер булды, чөнки ниндидер сынау минем характерымны, минем теләгемне проверка булды. Ярый әле әнием әйтте, кызым ашыкма, алмасалар да, нәрсә генә сиңа әйтмәсәләр дә, музыканы ташлама. Аллаһ Тәгалә сине үз юлы белән ниндидер әйбәт моментка ул сиңа бөтенесен күрсәтер дип әйтте. Һәм менә шулай ук бәйгеләрдә инде катнашып, зур сөйлим инде. Но ул бит инде минем иҗат юлым. Бәйгеләрдә катнашып, Сандугач Сайралилем дигән бәйгедә миңа гран-при бирделәр. Һәм беренче тапкыр мин пирамида залында чыгыш ясадым. Анда мине Зилә Рахимянова Валиева күрде. Һәм мине Казанга чакыра башладылар. Аннары инде консерваторияга кирдем. Әлбәттә, голос проектында әйтергә мин тиеш. Әйтми калу мөмкин түгел, әйеме? Әлбәттә, чөнки ул бит минем иҗат тормышымда, дөрес әйттегез, ул трамплин. Бөтен Россиягә, бөтен дөньяга танылган бәйге, проект мине ачты. Иң мөһиме, сез анда татар җырыбызны да яңгыраттыгыз бит әле. Әйе, бул ике тапкыр, беренче тапкыр слепое прослушиваниеларда, икенче тапкыр инде без Пелагея белән бик күп уйладык, нинди финалда җырны җырлап дип, һәм менә шундый стилизованный безнең номер булды. Португаль телендә, аннары татар халык син сазыңны уйнадың, Илһам Шакиров сүзләренә, музыкасына гафу. Аннары инде рус халык җырын Пелагея тәкъдим итте. Менә шундый синтез булды. Ул да бу номер безнең бөтен дөньяда булган халыкларның берләштерүен күрсәтте. Хәзер әйдәгез шушы урында сезне белүемчә инде голос проектына әзерләнгән укытучыгыз Мурзиева Гөлнара Рәгъзә кызы белән дә әңгәмә кырдык. Аның белән сюжет карап битик әле. Әйдәгез. Игътибар экранга. Һәр талантлы, танылган, уңышлы кешенең артында да аның укытучысы, остазы һәм мөгаллиме тора. Үзенчәлекле тавыш иясе Эльмира Калимуллинаның Казан консерваториясендә белем алуын беләбез. Бүген бирегәбез аның укытучысы Гөлнара ханым Мурзиева янына килдек. Эльмира Калимуллина была очень старательной ученицей, если вот так в 2 словах коротко сказать. Она только благодаря своей настойчивости и упорству поступила в консерваторию, потому что у нее подготовки музыкального колледжа не было. И она после обычной школы, музыкальную школу она окончила.
Илмир укытучысы Гүлнара Рагдевна белән бергәлектә тавыш диапазоны өстендә ныклап эшли. Голос тапшыруына кастинг үткәч тә, яраткан укытучысына шалтыратып шатлыгын уртаклаша. Она как раз окончила консерваторию. И вот осенью, я помню, в сентябре, она мне вдруг звонит и говорит: Гульнара Рагдевна, я прошла кастинг, пожалуйста, никому не говорите, я буду участвовать в «Голосе». А поскольку это был первый проект, об этом еще никто не знал, вообще, что это такое, никто не знал. Я говорю: Ильмира, как здорово, ты такая молодец, потому что это надо иметь смелость. Илмира өчен бар консерватория, барлык укытучылар коллективы җан ата. Һәр чыгышын көтеп алып, тәфсилләп карый. Финалга якынайган сайын Гөлнара ханым да ныграк дулкынлана. Волнение, огромное волнение. И вот мы ведь, как скажем, профессионалы, мы слушаем очень критическим ухом. Тем более выступления наших студентов. Вот малейший какой-то в голосе дрожь, да, или какой-то сип-хрип, это вот моментально на нашем профессиональном уровне это мы все слышим. Другие не слышат. Фырсаттан файдаланып, Гөлнара ханым танылган укучысына изге теләкләрен җиткерергә ашыкты. Дорогая моя, я желаю тебе всегда звучать. Звучать внутри, звучать в душе, чтобы голос звучал. Ты находила новые краски в голосе и всегда была такой красивой, обаятельной, потому что для женщины это очень важно. В первую очередь обаять своей красотой, а потом талантом. Нинди матур сүзләр ишеттек. Искиткеч, мен Гүлнара Рагдевнага бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мин аңа бик рәхмәтлемен. Һәм безнең тапшыруыбызны бәлки җыр белән. Әйдәгез, миңа калса тамашачыларыбыз да көтә торганнардыр. Әйе. Җилләр исә сулар ага, кояшны ай алыштыра. Кайдандыр галәм түреннән йылдыз нуры агып тора. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йылдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра. Искиткеч булды бу. Ни кызганыч, шуның белән безнең тапшыруыбыз инде үзенең ахырына якынлашып килә. Сезгә тапшыруыбызга ям истәп килгәнегез өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Сез халкыбызның горурлыгы, алга таба да бары тик уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур. Сау булашабыз. Сау булыгыз. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.